Сәлем дуслар, минем исемем Сәйдә, бу Мира. Сәлем. Бүген мин кул эше мәктәбендә кунакта. Алар монда татар һөнәрләренә өйрәтәләр. Әйдәгез күрсәтәм. Ә менә бу нәрсә? Бу күн мозаикасы өчен станок. Бу станокта без казанский шов ярдәмендә шундый ясамалар ясыйбыз. Вау, нинди матур бизәк. Ә ничек аны чигәләр? Әйе, тагын без тоташтан һәм тамбур чигү ысулларын өйрәтәбез. Хәзер мин сине тукырга өйрәтәм. Бу тукы рамасы. Бездә шундый җипләр бар. Син нинди төсне сайлыйсың? Яшел. Ярар. Хәзер без җипне энәгә кертәбез. Башта беренчесенә, аннан икенчесенә һәм төйнибез. Хәзер без энәне җипләр арасыннан шахмат тәртибендә кертәбез. Шулай була. Сәйдә, син дә ясап кара. Хәзер ремесканы бар һәм җипне кайтарабыз. Әйе, шулай. Менә мондый каләм килеп чыгамы инде? Әйе. Тик бөтен кешенең дә шундый тукырамысы юк. Әйе. Шуңа күрә без ракеткада ясыйбыз. Без току алымы белән бизәп сәгать ясарга булдык. Шул арада бу кәсепнең килеп чыгышы турында да сөйләштек. Току бик борынгы шөгыль икән. Безнең әби-бабайлар току өчен җипне җитен, киндер һәм йоннан эшләгәннәр. Өйдә тукылган тукамалардан урын җир, сөлгеләр, өстәл япмалары, пәрдәләр теккәннәр. Калынрак җиптән келәм паласлар тукыганнар. Мондый кул эшләре кияүгә чыкканда һәр кызның бирнәсендә булган. Киленнең осталыгын, уңганлыгын әнә шул кул эшләре күрсәткән дә инде. Ого, безнең осьминожка килеп чыкты. Әйе. Киләчәктә без тагын яңа техникаларны өйрәнәчәкбез. Безнең яңа видеоларны карамый калмас өчен безнең каналга язылыгыз. Мин дә килен күчтәнәче итеп тукылган сәгатемне салып куярмын әле.